Сәлем дуслар, мен сезне барыгызны да бүген аш-су бүлмәсенә чакырам. Гадәттә инде балалар садиктан кайталар да берәр тәмнүш кысырыйлар бит инде, әйме. Һәм инде кибеткә чыгып, юк бар тәм-тем алып кергәнче, ансат кына бер десерт тәкъдим итәм бүген сезгә. Аның өчен кибеткә чыгып йөрергә кирәкми. Бүтән куласта булган ризыклар белән дә эшләп була. Аның өчен кирәк була иремчек, каймак, май, банан, шикәр, сөт, какао һәм инде орехлар. Әзгенә ванилин да кирәк булырга мөмкин. Ванилин барыбызда да бар инде ул. Әйдәгез дуслар, без башларбыз иремчектән. Десертыбызның исеме бик кызыклы. Шуба астында банан дип атала. Патшубы ясарга инде балык кирәк була. Монда инде балык кирәкми, бу бик тәмле десерт булачак. Алла бирсә, бу табакны мин читкә куеп торам. Һәм инде башта без иремчектән башларбыз. 200 грамм иремчек салырга тәкъдим итәм сезгә. Яктысы инде. Бәрәкәтлеләр һәр вакыт бәрәкәтле итеп 400 итеп салалар. Шуның яртысын салдым. Иремчекне әзрәк изәргә кирәк була. Аның алдыннан шикәр комын салырбыз 2 калак. Тутырып. 3-не дә салсагыз була. Кемгә ничек тәмнерәк. Һәм әзгенә менә инде безнең майыбыз бик каты түгел. Бер калак май салырга кирәк була. Бәрәкәтленең маяның бик яхшы, шуңа күрә мин һәр вакыт аларның ризыклары белән кулланам. Менә хәзер шуларны изәбез. Яхшы гына итеп изәм. Менә мин иремчекне бик яхшы итеп издем. Иремчегебез әзер. Без аны әзгенә читкә куеп торырбыз. Хәзер без шоколадный глазурь әзерлибез. Үзебезнең десертыбызның өстеннән салырга. Аның өчен безгә кирәк була савыт. Газ плита өстенә утыртырлык. 2 калак каймак. Тутырыбрак салыгыз. 2 калак каймак. 2 калак май. Какао. Шулай ук 2 калак. Барсы да 2 калак, дуслар, бик гади, истә кала торган. Шуңа күрә сез моны онытмассыз дип уйлыйм. Мин инде бөтен нәрсәне өемнәп салам. Булды. Хәзер без моны газ плитасына җибәрәбез. Әзгенә иретеп әзерләп алыйк әле. Биш минут талгын утта тотабыз. Һәм шундый агып торган шоколад консистенциясенә керергә тиеш. Ул арада мин бананны чистартып, десертыбызны әкрен генә әзерләй башлыйм. Миңа калганда 3-4 банан җитәдер кебек. Кемнең нинди гаилә инде? Безнең гаиләбез зур, шуңа күрә безгә күбрәк тә кирәк булырга мөмкин. 5 банан эшләп була. Самир банан ярата инде безне. Ай. Һәм шунда ук сезгә файдалы киңәш әйтеп куйым әле, дуслар. Беләсез инде, менә бананны алып кайтабыз да ул тиз карая. Шулай бит. Шуңа күрә банан тиз караймасын өчен, беләсез менә эшләргә кирәк. Аны алып полиэтилен пакетына тутырып куярга һәм үзегез күренгән җиргә алырга кирәк, куярга кирәк. Холодильникка түгел. Гадәттә барысы да холодильникка куярга өйрәнгән. Ул очракта ул караймый. Һәр вакыт менә шундай матур сары булып торачак. Все под контролем. Десертыбызның беренче каты банан әзер. Хәзер өстенә шуба каплыйбыз. Тәмле шуба. Менә мин ваниль турында әйткән идем сезгә. Тәмен тәмнәтәбез дисәгез инде, сез әзрәк кенә какао кушылган җиргә ваниль дә кушып җибәрә аласыз. Хәзер мин аны сезгә күрсәтермен.
холодильникларыбызда була торган ризыклар. Һәм инде аннан нәрсә генә эшләп булмый. Көндә шаккатам. Бу безнең әзер. Хәзер карыйк әле безнең Хәзер өстенә ваниль кушсак була, әз генә. Менә дуслар, безнең глазурь да әзер. Инде бананыбыз да әзер, аның өстеннән куелган иремчек тә әзер. Хәзер инде безнең шушы глазурьны өстенә салып, аны холодильникка җибәреп көтәсе генә кала. Шикләвекне өстенә тизеп салабыз. Менә шикләвекләрне өстеннән тиздек һәм 30 минутка суыткычка җибәрәбез. Десертыбызны суыткычка җибәрдек. Безнең сөт калды бит әле. Сөт нәрсәгә кирәктер дип уйлыйсызмы һаман? Менә нәрсәгә дуслар? Сөтсез чәй ичеп буламыни инде. Шуңа күрә тәмләп, сөтләп, чәйләп үзебезнең тәмле десертыбызны хәзер ашап карарбыз. Дигәнче безнең десертыбыз әзер булды. Ярты сагать үтте дә китте. Иң зур плюсын әйтергә онытканмын дуслар сезгә бу десертыбызның. Чөнки җәй көне эссе вакытта духовка кабызырга кирәкми. Иң мөһиме шул, ансат, тиз һәм барлык куласта булган ризыклар белән генә. Шушындый тәмле әйбер килеп чыга. Җаным. Әйдә чәй эчәргә. Хәзер. Тәмнушка әзер. Sütlü şey. Pişirmedim. Pişirmedin mi? Uzi pişti. Pişirdin mi? Pişirdi. Холодильникта. Менә хәзер ашагач телеңне йотасың. Давай. Тиз генә аша, балалар кайса, сиңа калмый. Әз генә. Кызым, бу мороженое. Ашап карап кал. Нәрсә бу әйт әле. Нәрсә ашаган? Какао. Шоколад. Içində нәрсә? Банан. Банановый торт mu? Әйе. Банан под шубой. Тәмле шул. Менә шулай дуслар. Тәмләп чәй ичегез, безнең белән булыгыз. Ашларыгыз тәмле булсын. Чәйләрегез сөтле булсын. Бик тәмле, рәхмәт сөйкем. Шунда да тәмле булсын барыгызга да. Рәхмәт.